Эфирде атна информацион программасы белән Соба телевидениесі. Хайырлы кешисәнмесез безнең бүгенге чыгарылышта. Таләпләр кодыгы штрафларда зур суммада Татарстан Республикасында янгынга каршы махсус режим кертелде. Үз изоляция дәвам итә. Күп балалы һәм аз тәэмин ителгән чыгарылыш сыйныф укучылары булган гаиләләрдәге укучыларга планшетлар тапшырылды. Олы көн уразасы тамамлану һәм Христосның яңадан терелү көнен бәйрәм итү якынлаша. Христианнар Пасхага әзерләнә. Хәзер бүгенге көннең төп темасы турында район үзәк шифаханәсеннән алынган мәгълүматлар буенча районыбызда COVID-19 чире белән авыручы бер кеше теркәлгән. Авыру җиңел формада уза, пациент табиблар күзәтүе астында өендә дәвалана. Аның белән контактта булган 26 кеше күзәтү астында. Бүгенге көндә чит илләрдән кайткан кеше юк. Безнең Соба районына Россия Федерациясының башка өлкәләреннән килгән 22 кеше исәптә тора. Район үзәк хастаханәсеннән хәбәр итүләренчә пациентларны өйгә килеп дәвалау режимы дәвам итә. Коронавирус билгеләре күзәтелгән очракта бу югары температура, ютәл, тән ватылу, тамак авырту билгеләре булганда участок табибына яисә 2-35-40 телефоны буенча регистратурага хәбәр итүләре сорала. Шулай ук гигиена таләпләрен катгый үтәү, маска, перчаткаларны киеп йөрү сорала. Яхшылык эшләүнең игелек кылуның юллары шиксез күп. Илдәге вазгыять белән бәйле рәвештә бу атнада матди хәле авыр булучы күп балалы гаиләләргә 6-нчы чакырылыш Дәүләт Советы депутаты Хәйрияче Марат Галиев исеменнән республикабызның 2 районында азык-төлек пакетлары тапшырылды. Бу көннәрдә без аның белән видео элемтәгә кереп, күпме азык-төлек пакеты әзерләнүе һәм аның кемнәргә тапшырылуы хакында белештек. Было сделано 100 продуктовых пакетов, 100 в Сабинский район, 100 в Мамадышский район. И адресная помощь, но в первую очередь это органы социальной опеки, они лучше знают это, в первую очередь нуждающиеся, у кого есть дети, у кого детей много, у кого не позволяет достаток в настоящее время обеспечивать себя, близких. Как депутат Государственного Совета Республики Татарстан, какие у вас пожелания нашим телезрителям в период самоизоляции? Ну, в первую очередь, конечно, нужно четко выполнять те инструкции, которые сейчас дает здравоохранение, президент республики, о том, чтобы максимально оградить всех от общения, тем самым мы предотвратим развитие этой эпидемии и в кратчайшие сроки выйдем уже с карантина и приступим к повседневной жизни, как мы раньше жили. Нужно прислушаться, это очень сложно. Многие сейчас только поняли, что не работать, сидеть дома гораздо сложнее, чем заниматься работой, любимым делом. Так что нужно потерпеть все вместе. И если у кого-то есть в ближнем окружении люди, которые не соблюдают режим самоизоляции, надо обязательно повлиять на них, поговорить, потому что это именно социальная ответственность. Здесь только мы все вместе сможем прийти к результату. А если кто-то из нас будет халатно к этому относиться, мы не победим эту пандемию. Теләче һәм Соба районында үзенең изге эшләре белән билгеле тагын бер шәхес ул Рифкат Шафиков. Бу көннәрдә дә ул мохтаҗ кешеләр язмышына битараф калмады. Чираттагы сюжет шул хакта. Дөнья буйлап коронавирус афаты барган бу көннәрдә төрле авырулар белән интегеп идә ятучы инвалидларга тәмле затлы ризык, коймак пешереп ашату Теләчедәге туган авылым кафесы хуҗасы Рифкат абый Шафиковның изге нияте. Сугыштан соң бик авыр хәлдә үстек иде без. Әти дә сугышта яраланып кайтып урын өстендә ятты. Әни дә узак урын өстендә ятты. Буен менә шушы урын өстендә ятуларга бер әз генә булса да хәлләрен җиңеләйтеп җибәрмәсме дип, әз генә булса да күңелләре җуанмасмы дип менә шуңа оештырдык инде менә. Гаилә белән киңәштек тәген. Менә бер көнне Теләчәнең үзендә шулай тараттык. Урын өстендә ята, бүген менә Сабага килдек, аннан Шәмәрдәнгә китәбез. Алла бирсәннәр, может, ресурска картлар йортына да барып килербез әле. Бик авырда хәлләргә инде. Менә шул коймак, мичтә коймак, пешкән коймак бит инде ул элегелектән затлар исәп кылып шытлана татар халкында. Аның янына инде менә бераз хәлвәсен куеп, балын куеп, шулай таратабыз.
Ул Сабаның Җәмик мәчете янында махсус мише булган автомашина белән килеп туктый. Кыймакны пешерә, аны волонтерлар мохтаҗларга тарата. Нияте бик дөрестер дип уйлыйбыз. Чөнки менә ул әйтеп китте бит, авыру кешеләргә, урын өстендә яткан кешеләргә ярдәм итү йөзеннән дип инде әзрәк күңелләре күтәрелсен дип, шушы афәт чирләрдән безне сакласын дип инде. Шундый әйтем бар, хадисе бар, хадисен хәтерләмим инде хәзер. Авыру урын өстендә яткан кешенең дугасы кабул булыр ди. Бәлки менә Рифкат абыйның ниятләре дөрес булып, шушы безнең урын өстендә яткан кешеләр шушы кыймаклардан авыз иткәндә барыбер рәхмәтләрен әйтеп ашыйлар бит инде. Дугалары кабул булып, исән-сау, Алла бирсә, шушы яман чирләрдән котылып, исән-сау дөньяларыбыз яхшырып китер дип өметләнәбез. Язгы җәйге чорда янгыннарның артуы күзәтелә. Моңа каршы көрәш максатында Татарстан Республикасы буенча 10 апрельдән янгынга каршы махсус режим кертелде. Аның шулай иртә башлануы быелгы язның гадәттәгедән иртәрәк килүе һәм җирнең коры булуы белән дә бәйле. Бу чорда таләпләр дә катгый куела, штрафлар да зур суммаларда билгеләнә. Тулырак Райла Галявина әзерләгән хәбәрдә. Хәзер тирә-юньне җыештырып, биләмәләрне тәртипләп, басу кырларны корган-сарганнан арындырып, җыелган чүп-чардан яндырып котыла торган вакыт. Нәкъ менә шушы урында әмма дигән таләп калкып чыга. Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының 242 номерлы карары белән янгыннарга каршы көрәш режимы кертелде хәзер. Без юл алган Тимышык авыл җирлеге биләмәсе тирәсендә басудан күтәрелгән төтен машинабызны шушы юнәлешкә борылырга мәҗбүр итте. Килеп җиткәч, Тимышык филиалының басуга түгелгән тирес, салам өемнәренә ут төртеп яндырганнарын күрдек. Татарстан Республикасында 10 апрельдән 17 майга кадәр янгыннарга каршы махсус режим кертелде. Бу чорда учак ягу, җыештырган чүп-чарны яндыру катгый рәвештә тыела. Ә инде менә басуларда чыгарылган тиресләргә, салам өемнәренә шушылай ут төртү зур штрафлар белән яный. Шушындай нәрсәгә тап булдык инде менә бу безнең Тимышык җирлегендә чыгарган тиресен әзрәк саламын яндырып җибәргәннәр инде. Менә бу тоже теге тиеш нәрсә түгел. Бундый нәрсә белән куркыныч. Безнең менә узган ел белән чагыштырганда республика буенча алсак инде 50 янгын чырагы теркәлгән булган. Менә шушы чүп ягулар, ширәм ягулар инде Термоточкадан безнең һәм спутниклар йөреп тора бит, бөтенсен күзәтәләр. Быел инде 400-гә якын. Бу 6 мәртәбә күбрәк узган ел белән чагыштырганда. Шушы янгыннарда безнең менә нидә ширәмдән янып китеп, фермалар янган чыраклар теркәлде. Бер ферма янды, бер үй янды, ул өйдә тоже менә кеше һәлак булды инде, янып пешебелде. Менә шундый нәрсәләр булмасын өчен, шундый начар чыраклар булмасын өчен менә шушы ягуларны тыелу турында кешеләр онытмасын инде. Бу конкрет очрак мисалында нинди җаваплылык каралуга килгәндә, әлбәттә бүген беркетмә төзелде һәм ул барыбызга да сабак булып тора. Шушы чыракта инде менә бу шушы янган кешене без административ протокол төзергә чакырылды инде бу кеше. И моңа гражданиннарга, мондый чыракта гражданиннарга каралган, физлицага каралган 4000-гә хәтле штраф, должностное лицо булса инде 30,000-гә хәтле, һәм юридический лицолар булса инде 200,000-гә хәтле штраф каралган инде. Янгыннарга каршы көрәш режимы кертелгән чорда рейдлар вакытында барлык таләпләрнең дә саклануына зур игътибар ителә. Иң беренче чиратта көздән калган, корган чүп үләннәренең чабылган, җыелган булуына басым ясала. Бигрәк тә олы юл чите, обочиналар тирәсендә тәртип булырга тиеш. Чөнки машина тәрәзәсеннән ыргытылган тәмәке төпчеге дә янгыннарга сәбәпче була ала. Авыл җирлекләре башлыклары да һәр хуҗалык белән бердәмлектә тәртип, чисталык саклап, ут, күз хәвеф-хәтәрләрен кисәтү чараларын күрә. Бүген шуларны раслап актларга кул куйдылар алар. Патрульләр, рейдлар безнең авыл җирлекләренең постановлениесе белән билгеләнгән профилактический группалар бар. Менә шушы профилактический группалардагы шушы эшләрне үзләре тоже башкарырга тиеш инде һәм менә шу эшләр башкарыламы, юкмы, шунда менә үзебезнең рейдларда шуларындагы күзәтеп бирибез. Янгыннар килеп чыкканда һәр җирлекнең ныклы әзерлеге тәэмин ителгән булырга тиеш. Монысы көн кебек ачык. Зур коткару чарасы гидрантлар барлык таләпләргә җавап биреп, төзек хәлдә торсын. Рейд барышында аларга да игътибар ителде. Бу урыннар күрсәтмә билгеләр белән һәркемгә күренеп, танылып торырга тиеш. Тавыш бирү, шаннар да беренче урында торучы атрибутлар. Без булган Тимышык, Шыңар, Симет, Мишән
Мичән авыл җилекләрендә бу нисбәттән җитешсезлекләр ачыкланмады. Башлыклар сүзләренә караганда, авыл кешесе үз ихатасында, авыл биләмәсендә чистартуда күмәк катнаша. Янгыннардан саклану чараларын күрә. Мичән авыл җирлеге башлыгы Айзат Гәрәев шушылай бердәм аңлашып эшләүнең нәтиҗәсе бездә соңгы елларда ут афәтләре күзәтелми. Урамнары чистартылды. Безнең инде пожарный гидрантларыбызның барысы 16-да эшли. Пожарный машинабыз машинасы төзек хәлдә, бик әйбәт хәлдә бу машина. Инде халык белән һәр вакытта да һәр даим сөйләшеп алып барабыз. Алар кисәтелгән, ушаклар якмаска дип, инде менә һәр вакытта төркем белән чыгып керәбез, халыкларны кисәтергә дип. Инде менә күреп торасыз, һәр вакытта да үзебезнең халык аңлый безнең. Шуңа күрә капа төпләре урамнарны җыштырып торалар. Аларга киләчәктә дә менә шушылай итеп эшләп, яңа вакытна, яңа куркынычсызлык вакытында гына түгел, башка вакытта да шулай урамнар чистартуларын теләп калабыз инде. Язгы җыештыруларының шүпләрен яндыруны оештырганда куркынычсызлык таләпләре бары тик Россия Федерациясе субъекты яки муниципаль район территориясында янгынга каршы махсус режим куелмаган чорда гына үтәләргә тиеш. Ә быел янгынга каршы режим 17 майга кадәр әле дәвам итә. Татарстанда 6 апрельдән барлык мәктәп укучылары да дистанцион режимда белем ала. Бу атнада күп балалы һәм аз тәэмин ителгән чыгарылыш сыйныф укучылары булган гаиләләрдәге укучыларга планшетлар тапшырылды. Саба гимназиясында исә 19 бала планшет алды. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов йөкләмәсе буенча Татарстанның төрле район укучылары 2000-дән артык компьютер җиһазларын дистанцион укуда бушлай файдалану өчен алачак. Беренче чиратта кирәкле техника 9-10 һәм 11 сыйныф укучыларына бирелә. Саба гимназиясе районда иң күп бала белем ала торган белем бирү оешмасы. Күп балалы, балалары чыгарылыш сыйныфларда белем алган һәм аз тәэмин ителгән гаиләләр исә игътибар үзәгендә. Планшет алырга килгән гаиләләрнең берсе Рафиковлар гаиләсендә 5 бала үсә, 4-се мәктәптә укый. Әтиләре Илдус гаиләдә ишендә уку процессының ничек оештырылуы белән таныштырды һәм планшетларның гаилә өчен бик кирәкле булуына басым ясады. Бойлар Сабасында яшәүче Кәримовлар гаиләсендә үсеп килүче 4 баланың 3-се Саба гимназиясында белем ала. Өстәвенә 3-се дә чыгарылыш сыйныф укучылары. Әниләре Миләүшә исә гимназиядә чит телләр укыта. 4-нче чиректә алар барсы да гаджетларга бәйле булып чыкканнар. Бу безнең өчен бик зур сынау булды дип әйтә алам. Ләкин без үзебезнең җитәкчелегебез бик яхшы булу сәбәпле бу дистанцион укуларга бер дә әзер түгел дип әйтә алмыйбыз. Без әзер идек, чөнки кайбер балалар белән бундай формада безнең эшләп караган бар иде. Ләкин кайбер гаиләләргә ул бик җиңел булмады. Мәсәлән, минем гаиләмә бездә 4 бала. Без күп балалы гаилә буларак безгә бик җайлы булмады, чөнки безнең кайбер вакытта компьютер эшләп бетермәде, кайбер көннәрдә интернет тотып бетермәде, ләкин шуңа карамастан без тырышып бу формада укуга кирип киттек. Мин үзем бит әле гимназиядә укытучы буларак миңа икеләтә дә авыр булды. Минем 3 бала мәктәптә укый, һәм үзем шул вакытта укытам да. Ләкин шуңа да карамастан без бу формада укытырга өйрәндек. Әйбәт кенә эшләп киләбез. Көндәлек балалар бик тырышып укыйлар. Һәрберсе үзенчә тырыша. Әлбәттә, безгә инде эш күбрәк хәзер. Тәүлек буе эшлисе, ләкин шуңа да карамастан, менә хөкүмәтебез ярдәме белән без бүген планшетлар алдык. Мин үземнең балаларыма планшетлар алдым. Алар 9-да һәм 11-дә укый, чыгарылыш класс, чыгарылыш сыйныф укучылары. Һәм бу бик зур ярдәм булды. Шушы форсаттан файдаланып, үзебезнең хөкүмәтебезгә, Рөстәм Нургалиевичка бик зур рәхмәтләр әйтәсебез килә. Укытучылар өчен күтәрелергә, дистанцион форманы үзләштергә бик яхшы форсат булды дип уйлыйм. Бу бөтен вакытта да менә шушы Алла бирсә исән сау, шушы пандемияны җиңеп чыккач та безгә кирәк булачак дип уйлыйм, чөнки без олимпиадниклар белән җәй көннәрендә дә, каникул вакытларында рәхәтләнеп эшли алабыз дигән сүз. 1-2 бала белән генә эшләү гомумән дә рәхәт булачак бу системада. Мәсәлән, шул конкурсларга әзерләгәндә, төрле конференцияларга әзерләгәндә, гел көн саен бала белән күрешә алмаган чиракларда, каникул вакытларында да бу формада эшләү бик яхшы отышлы дип уйлыйм мин.
Саба гимназиясында меңнән артык бала белем ала. Дистанцион уку режимына күчү белән үзгәрешләрне кабул итеп кенә калмаганнар, булган җитешсезлекләрне ачыклап, бетерү өстендә эш алып барганнар. Күп балалы, балалары чыгарылыш сыйныфларда белем алган һәм аз тәэмин ителгән гаиләләрне планшет белән тәэмин итүдә дәүләтнең булышуы бик тә урынлы булды, ди Саба гимназиясе директоры Айнур Шәймарданов. Biz менә бу дистанцион форматка күчү өчен яңа компьютер программалары, яңа технологиялар, яңа платформалар өйрәнү таләбе куйды безгә. Безнең укучыларыбыз да югалып калмыйча, әлеге эшне вакытында оештырып, программаларны вакытында өйрәнеп, без дистанцион форматка күчәбез дигән көнне эшне дөрес итеп тиешенчә оештыра алдык. Әлбәттә, дистанцион форматка күчү яңа программалар өйрәнү генә түгел, ул гаиләләр алдына шундый зур сынау куйды. Дистанцион форматта уку өчен заманча компьютер техникасы һәм гаджетлар булуны таләп ителә. Һәм менә без дистанцион форматка күчү белән җыеп алдык список, аз керемле һәм күп балалы гаиләләрнең списогын. Һәм менә без үзебезнең тарафтан да, гимназия тарафыннан 60-ка якын ноутбукны шушы гаиләләргә тараттык. Һәм безнең Рөстәм Миннеханов, Татарстан Республика Президенты карары белән Мәгариф министрлыгы чыгарылыш класс укучыларына, шулай ук аз керемле күп балалы гаиләләргә планшетлар бирү карары белән чыктылар. Һәм менә бу планшетлар бүген кайтып җитте, без аны гаиләләргә, әти-әниләргә өләштек. Biz bugün 19 планшет бирдек әти-әниләргә. Дистанцион белем бирү барышын оештыруны заманча технологиялардан башка күз алдына да китереп булмый. Контроль эш, мөстәкыйль эшләрне дә вакытында эшләп тапшырып барырга кирәк. Бу атнада Саба районында 11-нче сыйныфта укучы 11, 9-нчы сыйныфта укучы 29 бала планшет алды. Соңыннан имтиханнар тәмамланганнан соң планшетлар мәгариф системасына кире кайтарылачак. Бу атна ахырында, ягъни 19 апрель, якшәмбе көнне христиан динендә булучылар Улы көн уразасы тамамлану һәм Христосның яңадан терелү көнен бәйрәм итәчәкләр. Пасха алдыннан православие динендәгеләр ураза тота, пост вакытында сөт, балык, йомырка һәм итле ашлардан баш тарталар һәм озакка сузылган посттан соң мул табын әзерлиләр. Элек-электән килгән гореф-гадәт буенча бәйрәм кулишлары пешерелә, йомыркалар буяла. Әлеге ризыкларны изгеләндерү дигән төшенчә дә яши. Бу көнне христиан халкы бер-берсенә изге теләк әйтеп йомырка бүләк итә. Тормыш символы булган йомыркаларның саны күбрәк булган саен шатлык сөенечләр дә шиксез була дип санала диләр. Бу көннәрдә без байлар сабасында яшәүче керәшен татары Людмила Кашапова белән очрашып, бәйрәмгә әзерлек барышы белән танышып кайттык. Biz idik, menə biz tağın kildik. Ey menə sizgə kilgeşkene, yoxun dostlarını gördük. Sarı sandık aç balası, sarı çitlek içinde, Sina bulek atlas kulmek sarı sandık içinde. Sarı sandık aç balası, sarı çitlek içinde, Sina bulek atlas kulmek sarı sandık içinde. Ey biz idik, menə biz tağın kildik. Ey menə sizgə kilgeşkene, yoxun dostlarını gördük. Христиан динендә булучыларның көтеп алган Пасха бәйрәме кабат килеп җитте. Людмила Кашапова чын керәшен татары. Лесхоз бистәсендә Валентин һәм Римма гаиләсендә туып үскән. Мөселман егете Флоридка кияүгә чыгып, 2 ул, 1 кыз тәрбияләп үстергәннәр. Гомер буе 2 динне дә тигез күреп, Ходай бер дип яшиләр. 11 ел инде вафат булганы. Әнем исән-сау, Аллага шөкер, яши. Лесхоз бистәсендә Римма исемле. Минем кыз фамилиям Новикова идем, Новиковлар гаиләсендә тудым мин. Без бөтен шушы христиан динендәге нинди бәйрәмнәр, нинди бәйрәмнәр булганы без барысында күреп үстек. Без барысында күреп үстек. Менә безнең Рождество бәйрәмнәре бар. Менә шушы Пасха бәйрәме. Кечкенә чагыннан ук инде минем исемдә калган. Biz yumurkalar kızartayıq, әнигебез безнең ел сайын күлеш пешерә, творогтан сыроклар ясый,
йомыркалар кызарта, менә нитеп, хәзердә шулай ук йомыркалар кызарта, кулечлар пешерә, товарлардан сыроклар ясый. Без җыяулашып, шул Пасха көнендә кайтабыз. Минем исемдә ул безнең субботадан шимбәдән якшәмбәгә күчкәндә башлана безнең Пасха төнне. Минем истә шул нигә чыкканда, якшәмбәгә чыкканда, как раз шушы Пасха көненә чыкканда берничә ирод алар шулай иттереп Христос воскрес дип өйгә керәләр. Без инде аларны менә өйдә булганнар инде воистина воскрес дип каршы алалар. Шимбәдән якшәмбегә каршы төндә игә беренче булып ират керсә яхшыга юрала. Халыкта Пасха төне һәм иртәнге гыйбадәт вакытына бәйле рәвештә табигатьтән өстен көчләргә ышану яши. Иртән нәрсә теләсәң шул тормышка аша диләр. Олы көн йомыркасы пешерү иң изге йолаларның берсе. Ул кызыл төстә булырга тиеш. Йомырка тормыш символы, кызыл төс коткаручы каны булып санала. Ул мәңгелек тормышны аңлата. Суган кабыгын әзерләп куябыз. Шул суга салып аны кайнатабыз. Шул суганны суга без берәмләп йомырканы салабыз. Йомыркабыз, Аллага шөкер, үзебезнеке йомырканы тавыклар салып тора. Исән салып торсыннар. Менә шулай итеп без йомыркаларны пешерәбез. Йомыркаларны пешергәннән соң анда үзе кызара ул. Аннан соң инде без аны суык суга салабыз. Людмила Валентиновна иллеләп йомырка кызарта, аларны кызыктыргыч итеп бизәү дә мөһим ди. Йомыркаларны менә шундый махсус полиэтилен пленкаларга тыгабыз, матур итеп куябыз да. Балаларга биргәндә матур була. Менә шулай итеп куябыз да без аны. Әйдә улым, куялы. Юк, итеп турда булды яме. Без аны кайнар су белән нитеп жылытып атабыз. Менә ул шул полиэтилен үзенең йомырка формасына менә шулай итеп матур формага керә. Идән игә кереп бәйрәм йомыркасы җыюны балалар көтеп ала. Илүзәр Пасханыкында һәм 1 майда татарларда таратыла торган төсле йомыркаларны да яратып җыям ди. Кызганыч, илдәге вазгыять үз изоляция режимы белән бәйле рәвештә быел гаилә әгъзалары арасында гына алмашу булачак. Миңа бу бәйрәм ошый менә үзебезнең туганнарыбыз белән бергә утырабыз, бер өстәл артыннан бергә күкәйләр җыеп, матур кәрзиннәр алып, урамга чыгып туганнарыбыз белән кешеләрнең өйләренә кереп, Христос воскрес дип керәбез. Воистина воскрес дип әйтеп, безгә әйберләр бирәләр инде. Шул әйберләрне кайткач бөтен нәрсәне өстәлгә таратып, шуларны бергәләп бер өстәл артына утырып ашыйбыз. Без менә 1 майны инде күкәйләрне килдебәккә җыярга кайтабыз инде. Шунда да рәхәт, тоже туганнарыбыз белән чыгабыз урамга, таудан тәгәрәтәбез инде. Хуҗабикәләр тәм-том өлгертә, әче һәм төше камырдан кулеш пешерүдә бәйрәмнең аерылгысыз өлеше. 5 йомырканы ватабыз да. Бу безнең кулешка камыр әзерләйбез. Моңа шикәр, кымыз, сыер майы, чүпрә һәм рецепт буенча башка кирәкле ингредиентлар өстәлә. 2 марттан 18 апрельгә кадәр сөтле һәм итле ашлардан баш тартып пост тотыла. Соңгы көннәрне аеруча гыйбадәт кылып теләкләр теләп уздырырга кирәк. Кулешне да изгеләндерү мөһим. Шимбәдән якшәмбәдә безнең туры эфир була бит инде телевизордан. Пасха ширкәүләрдән күрсәтәләр бит инде телевизордан. Менә мин телевизордан аны кушып, үзебезнең өебезне яктыртып алам. Бер кат. Бу көн христианнарның иң якты һәм күркәм, өмет, яз һәм рухи яңарыш бәйрәме. Пасха намус кушканча яшәргә, шәфкатьле булырга өйрәтә.
Татарстанда коронавирус таралу сәбәпле гыйбадәтханәләргә йөрү рәсми рәвештә тыелды. Бу турыдагы карарга Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин кул куйды. Рус православие ширкәве дин тотучыларны якындагы атналарда, шулай ук олы көндә дә идәгенә келәү итәргә һәм ширкәүләргә йөрүдән тыелырга чакыра. Быел күпләр ширкәүләрдә кулич, йомырка һәм пасханы аруландыру кебек гадәти йолаларны үти алмаячак. Аларны изге су белән идәгенә дә аруландырырга була. Олы көн укуларын һәркем үзе укый ала. Күп кенә дин тотучылар, руханиләр чакыруына ияреп, быел Татарстан метрополиясының онлайн сайтында яки федераль каналларда телевидение трансляциясында бәйрәм келәвендә катнаша алалар. Республика мәчетләрендә җәмәгать һәм күмәк чаралар, шул исәптән намазлар вакытлыча туктатылды. Әмма кирәк булса дежур имамнар калды. Килеп туган эпидемиологик шартларда дин тотучыларның иминлеген тәэмин итү беренче урында тора. Алдагы сюжет Саба Җәмигъ мәчетеннән әзерләнде. Район үзәге Байлар Сабасының нуры булган Саба Җәмигъ мәчете коронавирус инфекциясы белән бәйле киренке хәл булу сәбәпле буш. Дөрес, мәчетнең эшчәнлеге туктатылмаган, эш дин тотучыларны җәлеп итмишегенә алып барыла. Хәзер барлык юллар да бик аз сандагы кешеләр белән үткәрелә. Никахта бары кияү, кәләш һәм 2 шахид булырга мөмкин. Исем кушу йоласы бала һәм әти-әнисе барында башкарыла. Озакламый Рамазан ае җитәчәк. Ул быел 23 апрельдә кояш байыганнан соң керә. 24 апрель исә уразаның беренче көне. Коронавирус аркасында мөселманнарның бергәләп башкарыла торган җәмәгать гыйбадәтләренә дә үзгәрешләр кертелде, ди Саба мөхтәсибәтенең яшьләр бүлеге җитәкчесе Сатыш авылы имамы Алмаз Галимҗанов. Әлбәттә, илдә барган вазгыять бар-бар тәэсир итте һәм инде без мәчеткә йөрүчеләргә инде шундый бер тәкъдим һәм боерык белән чыктык намазларны өйдә укырга. Шулай җомга намазлары безнең укылмый һәм инде шушы башланачак Рамазан аенда безнең таравих намазлары да өйдә укылачак. Бу инде бөтенсәдәге кешеләрнең куркынычсызлыгы өчен, иминлеге өчен эшләнә, чөнки белгәнебезчә илдә шундый вазгыять бара, ягъни куркыныч авыру тарала, шул сәбәпле кешеләр монда да килеп авырмасыннар өчен һәм инде шушы авыру тиз арада бетеп таралмасын өчен без инде менә шундый киңәш бирдек һәм инде кешеләр үзләренең өйләрендә укыйлар намазны. Җәмәгать намазы монда укылмый. Монда инде хәзерге вакытта фақат кемнәр генә монда мәзиннәр, имамнар һәм шушы эшләүчеләр, ягъни шушы системада эшләүчеләр генә мәчеткә килә ала һәм инде үзебезнең эшебезне эшлибез. Әмма дә ләкин бүтән кешеләргә хәзерге вакытта керү әлегә тыела. Җиназа намазын катнашучылар мөмкин кадәр аз булып, ачык һавада гына үткәрергә киңәш ителә. Әлбәттә, хәзер җиназа укыганда да инде күп кеше җыелмыйча, элек мәсәлән өйдә мәйет юылып, тәһлилләр әйтелгән булса, Коръән укылган булса, хәзер бу гамәлләрдә инде гадәттә тәһлилләр һәм Коръән уку урамда эшләнелә һәм инде бөтенләй кеше күп җыелмый торган була. Ягъни күпмедер кеше җыелып, җиназасы гына үткәрелә һәм инде шуның белән мәйет җирләнә. Инде әгәр дә шушы вакытта, шушы әйтик карантин булган вакытта инде Аллаһның рәхмәте белән инде үлем китемнәр булмас дип өметләнәбез, чөнки бу бар үзенең корректировкаларын кертә һәм инде эш барбыр үзгәрә бүтән системада. Һәм инде имамнар да җиназага барганда да инде шушы безнең саклану кагыйдәләрен үтиләр, маскалар, перчаткалар белән һәм инде үз ара без күрешмибез, ягъни кул биреп күрешмибез, бер-беребез арасында була дистанцияны саклыйбыз. Язгы чорда зиратларны җыештыру ел сайын башкарыла торган игелекле гамәл иде. Быел исә 11 апрельдән санитар-эпидемиологик хәл яхшырганчыга кадәр, димәк, Роспотребнадзор рөхсәт иткәнчегә кадәр Татарстан зиратлары гражданнар өчен ябык була диелә хөкүмәт карарында. Мәйет җирләү мәшәкатьләре буенча һәм җиназада катнашу гына кагыйдәдән искәрмә булып тора. Быел инде барбыр шушы вазгыять яхшырганы көтәсе була, чөнки канун бар икән, канунны үтәргә кирәк. Һәм инде бу үләннәр, кипкән әйтик яфраклар, аларны инде әз генә соңрак тагын җыеп алып була. Шуңа күрә әз генә сабыр итеп шушы вазгыять рәтләнгәнен көтәргә кирәк. Кеше нинди диндә булуга да карамастан коткыга һәм куркуга бирелергә тиеш түгел. Шуның белән бергә инфекцияга җиңел карау, табибларның күрсәтмәләрен үтәмәү, үзеңне һәм әйләнә тирәдәгеләрне вирус йоктыру куркынычына дучар итеп, профилактик чараларны кире кагырга да ярамый. Сез Саба телевидениесында атна информацион программасын карыйсыз. Безнең алдагы сюжет реклама хукукында урын алачак.
Үзбеклән учурында күңелсез хәбәрләрдән арыну өчен кызыклы журналлар уку ярдәмгә килә. Тадмедиа акционерлык җәмгыяте сайтында балалар һәм өлкәннәр өчен рус һәм татар телләрендә чыгып килүче төрле журналларга язылу мөмкинлеге бар. Өйдән чыкмый гына онлайн язылу бик җиңел. Күпчелек халкыбыз һәм билгеле шәхесләр дә нәкъ менә шулай эшли. Нәрсә кызлар, икенче атна китте инде карантин. Рәхәт миде? Юк, миңа рәхәт түгел. Мәктәпкә барасы киләме? Мәктәптә әйбәтрәк. Ә мин бер журналга язылдым әле генә. Беләсезме инде? Сабантуй дип исемләнгән журнал, ул балалар журналы. Яратасыңмы син журналлар? Алар кызык, аларны укырга кызык. Хәзер алар бик җайлы. Сайтка гына керәсең дә, шуннан язылырга мөмкин. Ярты елгамы анда, 3 айгамы, ничә айга телисең, шуның хәллек язылырга мөмкин. Рәхәтләнеп, шул эшне сез почтага бармыйча өйдән генә эшли аласыз. Теләсә кайсы журнал, теләсә кайсы газетка языла аласыз. Моның өчен кирегез сайтка, хәзер мин куермын барысында. Сабантуй журналын укыгыз. Без аны бала чактан укып үскән балалар. Атагыз да шуны укыды. Сабантуйны. Шулай ук сез районыбызда чыгып килүче Саба таңнары газетасына да языла аласыз. Хөрмәтле райондашлар, агымдагы елның 1 апрелендән 2020 елның 2 яртысына газета-журналларга язылу башланып китте. Әлбәттә инде район яңалыкларын яктыртучы Саба таңнары газетасы гадәти режимда чыга. Газетабызга сез Татарстан Республикасының дәүләт хезмәтләре порталында языла аласыз. Бүгенге вазгыятькә бәйле рәвештә газета-журналларга язылу өчен өйдән чыкмый гына почта бүлекчәләренә телефоннар аша мөрәҗәгать итәргә дә, шулай ук волонтерлар хезмәтеннән дә файдаланырга була. Газетага язылу бәяләре дә гамәлдә куючыбыз билгеләгәннән 759 сумнан киметелеп, редакциянең өстәмә керемнәре исәбенә 732 сум итеп билгеләнде. Мөхтәрәм райондашлар, сезгә иминлек, саулык, сәламәтлек теләп калабыз. Сәламәтлегегезне кайгыртып, өйләрегездә булыгыз. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Матурлыкны күрергә, туярга мөмкин һәм аңа мәңгелеккә һәйкәл куеп була. Бәхетебезгә тирә-ягыбызда шул матурлык, гүзәллекне күрә белүчеләр, күрсәтә белүче затлар бар. Шуларның берсе белән хәбәрчебез Диләрә Җаббарова танышып кайтты. Матурлык дөньяны коткарыр дип язган бөек рус язучысы Федор Достоевский. Матурлыкны күрә, аны тудыра белгән кеше ышанычлы һәм сабыр була. Моның шулай икәненә без районыбызның Кызылмиша авылында Гөлфия Хафиза белән танышкач, тагын бер кат инандык. Мин кул эшләре белән кече яшьтән үк шөгыльләнеп, мәктәп елларыннан дип әйтергә була инде. Бу эш миңа әбиемнән, әниемнән күчкәндер. Кул эшләре кешегә тынычлык табарга, үзенә ниндидер эшкә план корырга ярдәм итә. Мин шул максат белән инде үземә шөгыль таптым. Һәр кешенең дә буш вакыты була. Шул буш вакытны кем ничек итеп үткәрә ала? Мин үзем шушы кул эшләре белән шөгыльләнеп, төрле шигү, тегү, бәйләү эшләре белән шөгыльләнеп, бик әйбәт үткәрәм дип уйлыйм инде үземчә. Кирәкле һәм файдалы хезмәт белән шөгыльләнүемә бик шатланам. Гөлфия һөнәре буенча укытучы. Авылда сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балаларга интернат мәктәптә башлангыч белем бирә. Кул эшләре белән шөгыльләнү минем педагогик эшемне алып баруга да бик зур ярдәм итә. Чөнки мин кече яшьтәге мәктәп балалары белән түгәрәк алып барам. Шул түгәрәктә үземнең белгән эшләремне, һөнәремне аларга да өйрәтәм. Безнең инде сәламәтлек мөмкинлекләре шикле балалар мәктәбе булып саналабыз бит инде, шунда мин башлангыч сыйныфларда белем бирәм. Алдагы елларда төп мәктәптә эшләдем. Ул вакытта да балаларым, үземнең укыткан укучыларым минем эшемне өйрәнеп киттеләр. Хәзерге вакытта да шушы эш белән алар шөгыльләнәләр. Мин 4 ел инде бу түгәрәкне алып барам. Кул эшләремне туганнарыма, дусларыма бүләк итәм. Аларның рәхмәтләрен, шатлык хисләрен тою күңелемә шиксез рәхәтлек бирә ди остам. Күз явын алырлык матур шигүләр, бизәкләр, гомер буе кич утырып, йокысыз төннәрдә эшләнгән эшләр. Бер кулъяулык шигү өчен 4 сәгать вакыт таләп ителсә, бер сөлге шигәр өчен 4 көн кирәк икән. Гөлфиянең хезмәтләре республика, район күләмендә үткәрелгән конкурсларда, күргәзмәләрдә һәр вакыт призлы урыннар яулап килә. Хәзерге вакытта илебездә бик авыр вазгыять бара. Кешелек бик авыр шыр кичерә. Күп кенә семьялар бөтенесе бергә өйдә утырырга мәҗбүрләр. Шушы шөгыль минем киңәшем инде шушы шөгыль белән
Үзләренә алар юаныч тапсыннар иде, балаларын төрле эшләргә өйрәтсеннәр иде. Бик файдалы эш булыр иде. Һәр кеше дә үзенә тынычлык табар, вакытын файдалы үткәрер иде дип уйлыйм. Бу көннәрдә күңелендәге матурлыкны кешеләргә өләшүче Гөлфия Хафизова Татар авылы халыкара әдәби бәйгесенең Авылым кешеләре номинациясында катнаша. Аңа уңышлар телибез. Имбир тамырының сәламәтлек өчен никадәр дәрәҗәдә файдалы булуы хакында һәркем белә. Һәм аннан файдаланучылар да көннән-көн арта. Ә менә байлар сабасында яшәүче Фалиянур апа Валиева бу яшелчәне үз өендә үстерү хәстәренә керешкән. Аның бу культураны үстерү серләре һәм башка мавыгулары белән Гөлназ Гатауллина танышты. Үз изоляция чорын һәм өйдә утыру режимын Фалиянур апа үзенә файдалы шөгыльләр табып һәм шулардан ям табып үткәрә. Соңгы көннәрдә ул интернет аша кызыксынып, җылы башмаклар бәйләү белән мавыгып киткән. Мин элек носкилар бәйлидер инде, башмаклар бәйләгәнем булмады. Шуңа хәзер бит инде өйдән чыгарга ярамый, вакыт узмый, ничек уздырырга кирәк вакытны. Шуңа мин кызыма базардан җибеп мендерттем. Аннары мин телефонда утырам. Телефонда утырганда менә яңа өйрәнүчеләр өчен дигән шундый бәйләүнеләр күрсәтәләр. Менә шушы башмакларны бәйләргә өйрәтәләр инде. Шуны язып алдым. Башта инде менә әзрәк простойларын өйрәндем инде, язып алып. Аннары соң инде буларга күчтем, аларга күчтем инде. Менә шулайта. Менә бәйлим, Аллага шөкер, вакытта уза. И файдалы да. Менә минем иң сөйгәнем әниемә бәйләдем инде менә бусын. Менә яңадан әле бүген язып алдым, менә яңадан икенче төрле үрнәк язып алдым. Алла берсе, аны бәйләп карармын дип уйлыйм. Ул носки формасында, носки формасында булса да бик шибәр. Бик матур. Бик матур. Менә шуны бәйләп карармын дип уйлыйм. Бүген Фалиянур апага 69 яшь, әмма яңа һөнәрләргә өйрәнү беркайчан да соң түгел ди ул. Савытлар ясап карарга уйлап торам. Җәй көне бакчага гөлләр, чәчәкләр утыртырга барып чыкса инде. Бу нинди материалдан була соң инде бу савытлар? Алар нидә? Пальтоның эшлегенә куялар бит әле. Мамык шикелләре ни инде ул? Менә атала инде кашпа. Менә шуннан ясалалар алар. Симет белән нитеп, катырып ясалалар. Менә аларны карыйм инде бик кызыксынып. Бакча эшләренә әзерлекне дә Фалиянур апа күптән башлап җибәргән. Бүген инде утырту бәрәңгеләре үренте чыгарган. Аларны ул зур хәстәрлек белән әзерли. Бәрәңгене мин утыртам кызыл бәрәңге генә. Аннары яңадан аны тигендә аз гына утыртам, тиз өлгерә торганны. Бәрәңгеләрне утыртканда тирән утыртмыйм. Кимендә 6-7 сантиметрдан артык тирән утыртмыйм бәрәңгене. Һәм һәрберсенең төбенә 2 борчак салам. Борчак бәрәңгегә үсәргә ярдәм итә, ашлама шикелле булып. Бакчачылык серләре белән Фалиянур апа бик теләп бүлеште. Гомумән бакчасында ул үзенә җитәрлек барлык төр яшелчәләрне дә, җиләк-җимешләрне дә үстерә. Утырту суганын да үзе әзерли. Аның өчен орлыкны инде 4нче ел рәттән менә шушы суган бирә икән. Узган ел ул миңа орлык бирмәде, үзен генә үстерде. Байташ икән. Ял иткән инде узган ел. Быел нишләр тагын име? Быел нишләр? Хәзер инде мин моны япмасына чыгарам. Менә көннәр җылыта ала берсәйме? Япмасына чыгара. Менә бу 4нче җәен чыгара. Бу бер генә төп үсә. Бер генә һәм зур суганнар бирә. Үстергәндә инде суганның һәрберсенә 4 төпкә 1 аш кашыгы көл сибеп чыгам. Һәм һәрбер нигән саргайган кыякны җыеп алам. Утыртам суганнарны, менә шундый ара калдырып. Менә шушының кадәр ара калдырып, булайга да кую утыртмыйм. Төпләрен йомшартып торам. Баштарак су сибәм мин, көн сайын, яннары инде ул үсеп, нидеп киткәннән соң, хәл алып киткәннән соң, суны сирәгәрәк сибәм, атнага бер генә сибәм. Гөлләрне дә бик ярата. Барлык тәрәзә төпләрендә дә шаулап чәчәк ата алар. Матур гына помидор кәлшәләре күтәрелеп килә. Ишек алды бакчада урын алачак чәчәк үсентеләре дә үсеп килә. Иң кызыгы, гөлләре белән бер тәрәзә төбендә Фалиянур апа чүлмәктә имбир тамыры үстергән. Менә монда инде минем имбирем гөлләр арасында үсте инде ул име, бик тату үстеләр. Мин менә ничек утырттым шушында, шулай үсте. Кояшка да сүз әйтмәде, яктага да сүз әйтмәде инде. Беренче мәртәбә утыртып үстерүем минем дәген менә өлгергәндер дип уйлыйм. Яфрак очларының уже саргайдылар инде менә. Алырга кирәк дип уйлыйм аларны. Кайчан утырткан идең Фалиянур апа имбирне?
Мин бу имбирне 3 ай элек утырткан идем. Мен аны кибеттен алып кайттым да имбир. Карыйм, берсенең бүлбесе бик мотор булып чыгып утыра. Карам итем, моны утыртып карыйм әле, бәрәңге шикелле бит булып кисеп алдым да утырткан идем. Менә шушындай 3 тормак чыгарды ул. Шул бер бәләкәй бүлбедән. Бер бәләкәй бүлбедан менә шушындай 3 тормак чыгарды. Мәшәкате үстерергә бер ни толымлы үсемлек түгел, үстерергә рәхәт. Гади гөл шикелле булды. Гади гөл шикелле. Бер вакыт шушы ниләр башлаганчы кибеткә кирдем. 2900-не күрсәтеп тора имбирнең килосы. Мен әйтәм, бу кадәр бәһәгә алып булмый икән. Үзең үстерергә өйрәнергә кирәк дип уйлыйм. Кызыксынып кына төртеп куйган кечкенә бүлбедән менә шундый тамыр үскән. Фалянур апа без барында аны да алды. Менә бит ничек. Бу башаның менә үсә алмаган менә ул савытка терәлгән инде. Шуңа күрә аңа озын савыт кирәк. Менә тамырлары, менә бит. Тамырда шундый ни түгел, но Аллага шөкер инде 3 ай эчендә, 4 ай эчендә шуңа кадәр үскәч инде. Тагын 4 төпне савытларга утыртып куйган. Буларын исә җир җылынгач бакчага күчереп утыртып үстереп карарга ниятли. Бәрәңге өлгергәндә, димәк, имбирдә җитешәчәк. Бу яшелчәне Фалянур апа сәламәтлеге өчен бик файдасын күрәм ди. Үстерү максаты да шул. Имбирсыз бер генә көндә тормыйм. Дөресен әйтергә кирәк. Имбирны мин вакына тюркадан кырам, марлыга, шуның сугын сыгам, сугын ишәм, калган аджимны кайнар су салып, кабат куям. Онсын инде кич белән ишәм. Бер генә көндә мин имбирсез калганым юк. Имбирсез яшәгәнем юк. Шуңа күрә мин утыртырга да шу үземә кирәк булганга күрә кызыксындым. Сәламәтлегегезгә файдасын күрәсез? Әйе, күрәм, Аллага шөкер, күрәм. Ул вообще менә ул шәкләргә дә бик яхшы. Ана дөресме юкмы, аны язганнар инде. Итләр үсә бит әле бавыр кырларына, шәк кырларына. Менә аларга да ярдәм итә дип әйтәләр инде. Сәламәтлек өчен файдалы бу яшелчәне әнә шулай иш шартларында да үстерергә мөмкин икән. Кызык өчен кибет киштәләрендә имбирнең 1 килограммы 2-3 мең сум белән бәяләнә. Өлкән кеше буларак, бүгенге үзбикләү чорында Фалянур апа волонтерлар хезмәтеннән дә файдалана һәм аларның эшеннән канагать булуын да җиткерә. Менә минем волонтерларга олы йөрәкле, киң күңелле, мәрхәмәтле бәндәләргә олы рәхмәтемне әйтәсем килә. Мине билгеләгәннәр Билалова Лейсан Ракиповнага, ул һәр даим минем хәлемне шалтыратып белеп тора. Алайрак әле дисәң, тизрәк килеп җитә, алып кайтып бирә. Мин Лейсан Ракиповнага саулык, сәламәтлек, озын гомер, эшендә уңышлар, семьясында тынычлык телим. Рәхмәт сезгә, Лейсан Ракиповна. Фалянур апага исә алга таба да шулай кызыклы тәҗрибәләре, күңелле шөгыльләре белән уртаклашуын, зур сәламәтлек, балалар, оныклар игелеге телибез. 30 апрельгә кадәр игълан ителгән үз изоляция чорында өйдә утыру иң актуаль һәм мөһим темаларның берсе. Шул исәптән райондашларыбыз да өйдә утырга үзенә файдалы шөгыль табарга тырыша. Соңгы вакытта Instagram битендә өйдә утыр хэштегы аеруча популяр. Халык активлашты. Җырлыйлармы, бийләрме, физкультура, рәсем ясыйлармы, барысында социаль шелтәргә эләләр. Райондашларыбыз Сәрдә авылында яшәүче Ибатуллиннарның үз изоляция чорында ничек яшәүләре һәм байлар сабасындагы Алим Шамсидиновның физик күнегүләр ясавына күз салыйк. Bay öğrensin, art ayağın bilen tur, avma, top turu tur, düz otur, yakşı otur. Ne kozaklıysan sen, minarı bir kıskına, min tuğanga iki bulbul, ya ıskına, yok ki yakmim, min iyenim, beni uyusun ki ya, su buğunda yatası, sunda anlısın ki ya. Ah yüler bakmay, tırış yaşlay, kortaygaş avur ol, kortayıp patkaş buğunlar, iş bülü uğaysız ol. Düşembe, Sişembe, Şerşembe, Penceşembe,
Jumğa, Şimbe, Якшәмбе, Менә шулай халкыбыз авыр чактада тормыштан ям таба беләм. Сез өйдә утырганда ниләр белән шөгыльләнәсез? Кызыклы видео язмаларыгызны телефонга төшереп Саба дулкыннары телерадио компаниясенең социаль челтәрдәге битенә урнаштыра аласыз. Иң кызыклылары Саба дулкыннары телевидениесенең алдагы чыгарылышларында урын алачак. Бүгенгә сезнең өчен әзерләгән яңалык хәбәрләр менә шулар иде. Алда реклама чыгарылышы урын алыр. Аннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак. Өйдә булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.